إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ол шын мағынасында өзінің ішіне, профессиясына берілген. Шын оқытушы, шын педагог боларақ yüzлеген, меңлеген студентқа білім берді. Оларны ол юлға ұзатты. Оның татар әдәбияты фәніне кірткен үліші турында әлі алдағы буыннар да соқланып сөйлерлер, язарлар деп ойлаймын. Ризапа татар әдәбиятын Европа, dünya әдәбиятлары дәрежесінде болуын дәлелләгән шәхестәрнең берсе. Юллар, қиын булса булсын, тик соңгысы гына булмасын. Әмма никшисек, табигатьнең үз кануны бар, үз законы бар. Biz никадәр тырышсак та табигатькә каршы бара алмыйбыз. Күпме яшәсәк тә, 10 елмы, 100 елмы, 1000 елмы барбер табигать законына шушыннан буйсынырга мәҗбүр булабыз. Һәм менә без инде бүген хөрмәтле галим генә димим, улуг затны соңгы юлга озатабыз. Шуңа күрә менә миңа бик авыр. Мин аны 62нчы елдан берле беләм. Ул мине укытты. Ondan soң biz aның белән без ярты гасырга якын университетта бергә эшләдек. Һәм менә шушы вакытта инде мин менә әйтәләр бит, хатын кыз нинди булырга тиеш. Мин әйтер идем менә шушы Резида Кадыровна кебек. Резида апа дип әйттермидер ул. Без инде рәсми рәвештә дип шушыннан менә Резида Кадыровна кебек хәзерлекле, аннан инде шушны энергияле, җаваплы менә шушындый зат булырга тиеш дип күз аллар. Һәм бер вакытта ул диге ана да үзенең балаларын тәрбияләде. Гаиләсе бар, менә шушы ягны бүтән якта менә үрнәк булырлык зат иде. Шуннан да дөнья бик сәер хәлгә килде. Борчулы. Инде аңлашып бетелмәгән агымда бара бүген. Шуның өстенә безнең улы югалтуларыбыз да килеп кушыла. Милләткә, үзебезнең татар фәненә улы югалтулар. Мен инде бу югалтуларга бер үзебез өчен, милләтебез өчен авыр хәл итеп карыйм, чөнки улы бөтен бер татарны татар итеп яшәтүгә күп көч куйган фән, татар фәнен, гуманитар фәнен югары биеклекләргә җиткергән һәм төрки дөньяда аларның нинди генә республика, дәүләт булып яшәмәсеннәр, төрки халыклар шулар рәтендә олы урыннар яулап шушы дәрәҗәдә үсеп иҗат итәрлек дәрәҗәгә үстергән буын. Менә шушы олы шәхесләрне берләгән шушы буын китә. Шын мәгънәсендә илаһи зат иде. Һәм аның эшендә дә безне укытканда булсын, лекцияләр сөйләгәндә булсын, китапларында, мәкаләләрендә гади генә түгел, бәлки bütün дөньяви белемне, гыйлемне, bütün дөнья әдәбиятын, бигрәк тә шәрык ренессансы һәм үзе ышанган һәм хезмәт иткән, ахыргача тугры булган татар ренессансына тугры булды. Нишлисең шулай бу дөньядан китәргә Ходай Тәгалә шулай яраткан һәм дөрестә яраткан. Мәңге яшәп булмый. Мин дә китәчәкмен вакыт җиткәч. Билгеле, бу минутта бик авыр. Ләкин Резида Күләмәме хатыны шықла Шырашу біздің әлі булашақ. Шуның белән сүземде тәңгәл. Bütün килгән кешеләргә рәхмәт. Килгән сез bütün ачык изләрен беләм. Хәйр хаклыгызны беләм. Һәр вакыт сезгә ишек ачык булды.
Yarab. Bravo,